Дания Нәғим. Игелекле бүре баласы. Хуш исле дару үләннәре, матур чәчәкләр, татлы җиләкләр үскән урманда Сырыкай исемле бүре баласы яшәгән. Аның бер генә дусты да булмаган, чөнки урмандагы барлык җәнлекләр бүреләрдән курыккан. Сырыкайны да бүре малае булгач, йырткыч, явыз дип уйлаган. Тиен, куян, кирпе, аю балалары бергә туп тибәргә яки бал белән чәй эчәргә җыелганда Сырыкайны чакырмаганнар. Ул күренүгә куркып төрле якка таралып беткәннәр. Үз гомерендә бер кемне дә кыерсытмаган бүре баласы бу хәлләргә бик үртәлгән. Ялгызлыктан туеп, сәфәргә чыгарга уйлаган. Аркасына тиенчеген асып, башын иеп, бүре баласы атлаган да атлаган. Шактый юл үткәч, Сырыкай бераз гына ял итәргә булган. Ул юл читенә килеп утырган. Кинәт якында нәрсәдер ыңгырашып куйган. "Эй, кем бар монда?" дип сораган Сырыкай. "Бу мин, Кайын", дип җавап кайтарган аңа якындагы аклы-каралы агач. "Куркыткан булсам, гафу ит. Сызлануларыма түзә алмыйча ыңгырашам. Һәр яз саен кешеләр килеп, кәүсәмне тишәләр, суымны агызалар. Аннары яраларымны томаламыйча да китеп баралар. Җәй көне мунча себеркесе өчен ботакларымны сындыралар." Бүре баласы Кайынны бик кызганган. Нарат сагызы алып, Кайынның яраларына сылаган, сынган ботакларын бәйләп куйган. Кайын белән саубуллашкач, Сырыкай янә юлга кузгалган. Бара торгач, бер аланлыкка килеп чыккан. Анда бер чыршы дүр-дүр килеп калтырап тора икән. "Эй, нишләп булай калтыранасың?" дип сораган бүре баласы. "Элек биредә чыршылар бик күп иде. Бер-беребезне уздырып, тирә-юньгә ям биреп үстек. Менә яңа ел алдыннан туганнарымны берәм-берәм кисеп алып китә башладылар. Шулай итеп, япа-ялгызым калдым. Мине дә кисеп, туган урманымнан алып китәрләр дип борчылам." Бу сүзләрне ишеткәч, Сырыкай ялгыз чыршы янына ылыслы агачлар утырткан. Таякка беркетелгән тактага эре хәрефләр белән "Чыршыга тияргә ярамый" дип язып та калдырган. Чыршыны тынычландыргач, бүре баласы сәфәрен дәвам иткән. Шактый юл узгач, ул зур алмагачны күреп алган. Агачның ботаклары кызарып пешкән алмалардан сыгылып торган. Шунлыктан алмагачка бик авыр икән. Бүре баласы алмаларны җыеп, кәрзиннәргә тутырып куйган. Һәм җәнлекләр сыйлансын өчен, аларны алмагач төбендә калдырган. Алмагач моңа сөенгән, Сырыкайга хәерле юл теләгән. Бара торгач, Сырыкай үзе яшәгән урманның чигенә җиткән. Тик шулай да сәяхәтен тәмамларга теләмәгән. Газиз урманын калдырып, ерак-еракларга китеп барган. Ерак илләрдә ул Салават күпере төсендәге эвкалипт агачын күргән. Ул шул кадәр матур икән. Әйтерсеңләр, рәссам аны төрле төсләргә буяп куйган. Барган җире бик матур булса да, Сырыкай туган илен бик сагынган. Бик күп көннәр, бик күп төннәр узгач, бүре малае үз урманына әйләнеп кайткан. Анда аны бар җәнлекләр сагынып көтеп торалар ди. Урмандагы агачлар бүре баласының игелекле эшләре турында сөйләп, тирә-юньне шаулаткан икән. Сырыкайдан бүтән бер җәнлек тә курыкмый. Аны барысы да дус күрә ди. Бүре баласы дусларына сәяхәттә күргәннәре, бигрәк тә Салават күпере төсендәге эвкалипт агачы турында тәмләп сөйләгән.